Мен шушында дуслар туганмын. Шушы җирне, шушы һаваны иң беренче күргән күзләрем. Шиккан кала пушыжыма бигрәк килешә икән. Сәбәпләре күп инде аның. Чокты, что ли? Нәк Казан артында бардыр бер авыл, юк кырлай түгел, ашыт баш. Мин авылда калам тапшыруның чираттагы чыгарылышын каршы алыгыз. Бүген без Мәрьям һәм Илнур Шәкүровләрдә кунакта булачакбыз. Ашыт елгасының башы башлана бит шушыннан. Тирә-юнегә моңы тарала, былбыл җыр тавышыннан. Я сөйләп җибәргезче, ничек соң менә авылда яшәүләре? Авылда яшәү нәкъ Казандагы шикелле инде. Анда да эшләмичә яшәп булмый, китереп бирмиләр берәү дә. Монда да шулай ук инде. Эш яратырга кирәк инде. Менә бүгенге көндә авылыгызда ничә хуҗалык бар? Элек 300-гә якын иде ул. Хәзер 200-220 тирәсе бар микән? Илнур, менә авылда да бит хәзер метрга метр җирне утырталар да үзләренә генә ашарга. Шуның белән шул. Күрәм, сездә менә шундый теплицалар булдырылган. Кайчаннан бирле шөгыльләнәсез бу эш белән? Елын төгәл генә әйтә алмыйм. Чөнки әти арчада сату вакытында шунда бер бабай кыярак килеп сата торган булган инде. Шуннан соң бүтән эшне эшлибез, бүтән эшне булдырабыз, нишләп монсын гына булдыра алмыйбыз дип әти кайтты да инде, яшуларга барып кайтыйк дип, алар Балташ районының Салавыч авылында ие. Шуларга барып, авый белән шуның тепличны ничек ясаганнар икән карап кайттылар. Шуннан соң нәкъ шулар шикелле итеп эшләп, теплицаны иткәник, ул булай түгел инде. Шушын хәтлек кенә участогы юк, менә бу менә помидор утырган җир хәтлек кенә ипольтилиндалар, булай итеп кормаганнар, икенче төрле. Без моны һәр яхшырттык. Үзебезгә уңайлы иттереп инде. Аларның апрель башында гына башлый торган ие ул. Без моны инде кили атап инләр суза. Эшен модернизация ясап, без моны уже даже январьда да шитан итеп ясаган ие инде. Ә без данный момент моны февральнең уже 20-сеннән керешә башладык инде хәзер. Хәзер кешеләр кибеттән кыяр сатып алганда, сез үзегезнекен ашыйсыз инде. Үзебезнекен дә ашыйбыз, шуннан соң шул кибеттән сатып алган кешеләргә тәкъдим итәбез. Алар безнекен күңелләренә якын итеп, бездән алырга тырышалар. Булганда тәмнерәк, яхшырак дип оценка бирәләр инде. Үзләренең кыярлары өлгермәгәндә авыл халкында туендырасыз инде. Әйе. Без моны хәтлек объем безнең үзебезгә генә аша белдерә алмыйбыз, конечно. Шуңа күрә аларны базарга да чыгабыз. Казан халкында тәэмин итәбез. Әле тәмле микән? Ашап карыйк әле. Тәмле бу. Шәһәр кыяры белән чагыштырырлык та түгел. Яшьләр менә күбрәк авылдан ераккарак китү ягы, эштән качу ягын карый. Сез ничек менә шушы юлны сайладыгыз? Бу сорауыгызга Әнгам Атнабаевның бер шигырен укып үтәс килә. Шиеле тау, юкә урманы, бәпкә үлән баскан урамы, кышкы көннең салкын бураны, мин шушында дуслар туганмын, шушы җирне, шушы һаваны иң беренче күргән күзләрем, шушы җиргә пичәтләнеп калган кеп-кечкенә тәпи эзләрем. Үз ягыбыздан китмәскә булдык инде, шунда эшләп, шунда яшәп, эшкә күнеп үскән балалар инде без. Шуңа күрә без эштән курыкмадык. Кем эшли шәһәр тормышына Күнмәдегез инде. Күнмәдек без, әйе. Күреп кайттыгыз, әмма барбер. Күреп кайттык, 5 ел яшәдек без анда шәһәрдә. Укыдык, шунда кем эшли шәһәрдә торыр өчен шәһәрдә туарга кирәк анда, наверное. Мәрьямне менә шәһәр кызы дисәң дә була. Ничек менә шулай авылга кайтырга булдыгыз? Иң мөһиме, кайда торганың түгел, кем белән торганың. Менә Илнур күрдегез үзегез. Кортта бар аның, теплицасы да бар. Бөтен нәрсәне булдыра ул. Хәзерге вакытта шулай матур гына гаилә кырып, 2 бала үстерәсез бит. Әйе. Берсенә 5 яшь, Ризванга
майда мына 17-сі 1 яш толалы берсе. Исмәгыйль, сиңа ничә яшь? 5 яш. Казанда Яшел Үзәндә булганың бармы синең? Әйе. Кайда күбрәк эшлисең, сиңа авылдамы, Казандамы? Авылда. Авылда нәрсәсе белән рәхәтсең? Минем монда дуслар бар. Син бик матур җыр беләсең дип беләм. Әйеме? Әйе. Җырлап күрсәтәсеңме соң безгә? Әйе. Әйдәле. Кәләпуш, инде мәрзәннәр чиккән. Чиккән кәләпуш үземә бигрәк килешә икән. Чиккән кәләпуш үземә бигрәк килешә икән. Бер үзегез генә шушы эшне алып барасыз, гаиләгез белән инде, әйеме? Ие. Гаилә белән бергә мен Казанда вакытта Мәрьям дә булыша. Аның бит теге көне бузылып китәргә мөмкин. Ярты сагать сайын я суытып җибәрә, яни я кар ява башлый, без бит инде кышкы якта уже башлыйбыз аны. Форточкаларын ачып торырга кирәк, җилләтергә кирәк. Әзгән сыйрыс була башласа, аның яфракларını саргайып китә. Влажны бик сизә торган үсемлек ул кыяр. Шулай булгач, андый нюанслары күп инде аның. Өйдә дә контроль итәргә бер кеше кирәк барыбер. Кыяр уңышын кайчан җыя башладыгыз инде? 10 апрельләр булгандыр, наверное. Хәзер тулы кешенә уңыш бирә инде. Әйе, хәзер менә ул башта яшь вакытта кыяр җыеп аласың, бар теге яшь булганда әкренрәк үсә. Менә хәзер ул ныгып уже нитеп киткәч, бер үсеп сабакларын ныгып киткәч, ул күбрәк бирә башлый инде. Көн ара җыеп була. Ә булай әле 3-4 көнгә бер җыя идек әле. Кайчанга кадәр җыясыз уңышны? Почти көзгә хәтлек булырга может ул. Төрле сортлар инде монда. Монда бер генә төрле сорт, монда кураж дигән генә сорт. Ул товарный виды яхшы аның, икеше яратып аланы. Лютаяр утырткан ик бер елны. Ул турецкий компаниядән, турецкий линия. Ул тоже бик матур, товарный вид бик яхшы аның да. Аның ырлары кыйммәтрәк инде. Помидорларыгызда берләнгән инде имеш чәчәк атып утыра. Кайчан моның уңышын аласыз инде? Помидор 3-4 айдан бирә башлый үзенең уңышын. Без моны утырттык, семечкаларын җиргә төрттек 7 мартта. Сезнең шушы шөгылегез күбрәк кыяр үстерүгә индеме? Помидор әзәзләп кенәме? Әйе, кыяр күп объемда инде, күп дип помидорга караганда. Помидорны тоже аша бетереп булмый. Мәрьям консервировать итә, соклар ясый, бик тәмле булып чыга инде. Натуральный продукт ашыйбыз. Ансы күбесенчә үзебез өчен бара инде. Ансы сатуга чыкмый инде. Сатуга бик әз генә чыга инде, бик әз генә чыга. Кыяр уңышын күпме күләмдә аласыз? Менә исәпләгәнегез бармы елына? Аны исәпләп барып булмый. Аны исәпләп барып булмый. Исәпләп язып барабыз да без. Аннан эшләр күбәйгән итә, аннан тагын чыгып кала ул шөгыль безнең. Аны теге бер кустан да теге әйтеп булмый, шуны кыяр чыга дип. Анда 7 кило дигән, например. Кагазында инде, рекомендациясында инде. Ул 7дән дә күп биргән мөмкин. Кайбер өлешләрендә аның 7дән әз дә булырга может. Менә бу якты, менә кругым якты ягында кыяр күбрәк булган күргәнезчә, менә боковой җирләрдә, ортада күләгәдә барыбер начар үсә инде кыяр. Менә эшне башлап җибәргәндә барыбер теге башта килеп чыкмый инде өйрәнәсең име? Хәзер устардыгыз инде. Ничә ел булды инде менә теплица тотканыгызга? Менә 15 ел полный бар инде теплица тотканга. Аңа хәтлек тәзрәк тотнитәйек була инде. Бу менә бу шушы состояниегә җиткергәнгә бер 4 елдыр әле. Менә шушы именно шушындый состояниегә җиткергәнгә 4 кенә ел әле. Аны теге агрономнан да теге Казакстанга карап киттеләр. Моннан да яхшы була алмый инде теге теплицаның ние ди, ясалышы ди, отоплениесе ди, моннан да яхшы була алмый дип киттеләр инде. Мондай бит кенә үстергә дип әйттеләр инде. Һөнәрегез буенча үзегез кем? Һөнәр буенча ветврач, Казанская академия ветеринар академиясын тәмамладыгыз име? Хайваннар белән эш итмисез инде, ничектер бакчачылыкка күчкәнсез? Юк, бакчачылыкка күчүнең сәбәбе шул инде. Менә без укыганда бик күп чыга ветврачлар. Безнең белән дә ничә анда 12 группа чыкты. 15-18 студент булып инде. Шул вакытта 5000, шул вакыттан әйтәләр инде, Татарстанга 5000 ветврач җитми дип, җитешми дип. Мин аларга әйтәм,
акча түләсәгез, любой теге бетврач кайтыр дип. Просто бетврачлар баралар, җитмәү түгел. Просто түлисләре килми, шуңа күрә шундый ни инде кытлык дип әйтикме инде. Мәсәлән, миндә әгәр дә достойный хезмәт хакы булса, мәсәлән, моның белән бу бик авыр ни шөгыль инде. Кыш көне эшли башларга кирәк, карын керергә кирәк, нин теплицаны ябарга кирәк, ана кар баса, карын керергә кирәк. Утынын әзерләүенә бер история инде аның. Шуңа әйтмәсе килә, теге минем өчен әгәр дә акчасы булса, теге ни инде хезмәт хакы любой кеше кайтып эшләр. Шундый эштәге нәрсәләрегез үз эшегезне булдырмасыгыз, Ул кызыктан теге кул чытканнан эшләнелми инде бу эшләр барбер. Теге семья булгач, ни булгач, гаиләне алып барасы бар, ни барасы бар. Ул теге 15 меңгә хәзер ни түли башласаң да, газларны, утларны түли башласаң да күпме генә кала инде. Балаларны садикка әзерләсәң дә инде һәр мәктәпкә бару вакыты җитә. Анда уже киемнәр, ниләр, бөтенесе алар кыйммәтине һәр барбер. Нәш кыяр помидор үстерүдән тыш тагын бер шөгылегез бар дип беләм. Анасын кортлар тотабыз әле. Асы элек үй участогында гына иде. Анасын кортлар күбәйеп китте дә, урманнан арендага җир алып, шунда эшли башладык инде, шунда күчтек пасеканы. Хәзер урман уртасында шундый үзегезнең кыртчылыгыгызны булдырдыгыз индеме? Менә Аллага шөкер, урманда кортлар өчен уңайрак та. Урманда беренчедән җил юк. Икенчедән погодный условиялар начар вакытта да алар ала. Аны мәсәлән колхоз кыртчылык оештырганда, элек һәрбер колхозда кыртчылык бар иде. Алар аны үзләренең җиренә чыгарып куярлар иде. Юк, алар аны урманга урнаштырганнар. Колхозның битенә җире бар, кая куйса да була. Елгасына төшереп куйса да була уларның. Юк, менә именно урманга куйган уланы. Шушы умарталарны карау кыенмы? Яныңда өйрәтеп җибәрүче булганда, кемнәндер өйрәнә алганда, эшне читен дип әйтмәсем мин. Аны бит әле, мәсәлән, шул эшне эшлим дигәндә, өйрәтәле дип килгәндә өйрәтүче булмый. Сезнең теге ярдәмчегез әтиегез. Әти белән шул әти янында йөреп, бар эшкә дә өйрәнеп биттек инде без үзе. Хәзерге вакытта 50 умарта бар. Күпме бала була инде шу умарталардан? Кортларның төрлесе бар инде, кешенең дә төрлесе бар инде. Менә эшләмичә ятканнар бар, эшләгәннәр бар. Кортлар арасында да шулай инде ул. Бер өя даже 50 килограмм бал бирергә мөмкин. 1 килодан 5 килода алмаска мош. Бер елны бер уядан бер фләгә бал алган бар безнең. Илнур, менә шундый зур йортларда тизеп киләсез индеме? Башлаган ник Аллага тапшырып, күрмичә монда чыккач та шул елны диярлек була инде, материаллар җыя башлап, шушы йортны нитә төзи башладык инде. Белгечләрдән сорагач, итгә кердек инде 50% булгандыр инде. Юкты, 30% булды инде, 30% кына булды әле дип әйтә инде. Менә бу түбәгә кергәне 30% дип әйткән булалар инде. Мәрьям, менә хатын-кыз өчен иң мөһиме ул теге балалар үстерү өчен шартлар булып бит инде. Авылыгызда моның белән ничегрәк? Авылда садик бар инде, бакчалар бар. Исмагыйль садикка йөри. Ризван да Алла бирсә садикка барар. Икенче елны. Мәктәптә бар, балалар укый. Исмагыйль, син монда тип ярдәмче индеме тиңнең әниеңнең? Әйе. Айда күрсәтәм базаварны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Монда ничә? 1, 2, 3, 4. 4 булды. Тагын кемнәр бар сездә? Бролер. Айда кыз бролерны күрсәтәм. Бролерга килеп җиттек. Бүген 3 йомырка алып кердем.